Сәскәләр кеүек кар ява, хәтерләдем ярлы Харькийсын, муйыл сәскә аткан тугайда, йөргән инек икәү нур килсен. Полиция хезмәткәрләре бындай сараларда хукук хагында гына тормай, вакыттары сикле булуга карамастан тулы тормыш менән яшәүдәрен исбатлай. Был юлы калабыз именлеген һаклаучылар ярышка төрле юнәлештәге 5 сыгыш әзерләгән. Вокал, дуэт һәм аерым йыр, хор, бейеүгә кушылып, хезмәткәрләрнең балалары карате тәңгәлендә үзләренең спорт иҗади һәләтләрен күрһәтә. Төбәктә эпидемиология хәл тотырлыклы булганлыктан конкурска эштәр электрон рәвештә кабул ителә, ягъни сыгыштар видеоязмага төшерелеп җибәрелә. Жюри һәр сыгышта аерым баһалап номинацияларда билдәләячәк. Исегезгә төшерәбез, сәнгатьнең бөтә төрдәрен үз эченә алган республика фестивале 3 этапта үтә. Сараның беренче этабы эчке эшләр органнарының бөтә бүлектәрендә 18 гыйнвардан 26 февральгә кадәр узгарылды. Икенче этап республиканың эчке эшләр министрлыгының мәдәни үзәгендә 1 марттан алып 19 мартка тиклем оештырыла. Фестивальдың 3нче этабы Өфөлә Бөек Еңү байрамы уңаеннан май аенда йомгаклау концерты менән тамамлана.